Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız tırmışında bulgan vakıgalar, şıraşular hem yangalıklar bilen tanıştırığımızı devam etimiz. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Ufada frontavik şair Müfti Abdülbari İsayev'ga bağışlangan konferensiya. Bu yazmalar Abdülbari Hazretinin vafatından son 40 yıl geçten qabat bizge kelip aytalar, halk arasında turalalar. Севертау өлкәсе Кашканар шәһәреннән шагыйрь Дәнис Бәдретдиновка 75 яшь. Милләттәшләрем белән аралашу минем өчен ул да бик зур бер чара, бер күрешү, үзе бер гомер диләр. Нур-Султанда татар этнолингвистик мәктәп. Бу мәктәптә татар телене укыйлар. Мин бик рәхмәтле безнең укытучыларга. Югары Әләзәндә оста куллы милләттәшләребез. Öğrençik demine öğrendiğiniz üzerinizge. İzrüstekiniz ne borzat gerekli turmuş borganda. Tarihi kadrda halk şairi Sibgat Hakim. Sibgat abi zalda oturganda her çıkışını ihtibar bilen tanıdı. Unutulup bargan isimler, gasırlar davamında milletke hem dinge zor hizmet kürsətüşü milletteşlerimiz sanı baytaq. İzlenişlerin alıp barışı alimler yardımında onların şəxsinə qızıqsın uyanartıla. Ufada uzgan gasırının 70. yıllarında müfti bulgan Abdülbari İsayev'ga bağışlangan konferensiya uzdu. Şarada Qazan galimi İslam bilgisi Alfred Bustanov Başkırstanda tuğub isken müfti turunda leksiya söyledi. Frontavik şair, dindar Abdülbari İsayev turmuşu turunda haberçimiz Milevşa Latıpova da tınladı. В советское время Абдульбари Хазрат Исаев Коран переводит на кириллицу для того, чтобы мусульманам, молодежи передавать слово Аллаха. 3 yıllık galim burunga kul yazmalar bilgisi Alfred Bustanov Kur'an'ın Tatarçaga яңа тәрҗемәсен тәкъдим итте. Аны ул узган гасырда яшәгән имам һәм мөфти Абдülbari Исаев кул язмалары арасыннан таба. Менә шу кул язмалар Abdülbari Hazretinin vafatından son 40 yıl geçten qabat bizge kelip aytalar, halk arasında turalalar hem şınlıkta gadi kişiler arasında biz күрәбез аларның үзләрендә, аларның йөрәкләрендә киң шундый рәхмәт хисе Абдülbari Hazretгә аның хезмәте өчен. Abdülbari İsayev узган гасырда данлыклы Галия мәдрәсәсендә белем ала. Инкыйлаб алдыннан атаклы галим Зыя Камалидан дин һәм шигърият өйрәнә. 20нчы елларда милләттәшебезгә имам булып эшләргә ирек бирмиләр. Илдә вазгыять үзгәрә, дингә каршы хәрәкәтләр башлана. Ул гади эшче булып көн күрә башлый, Уфада йортлар сала. 30нчы елларда репрессиялар башлангач, хәзрәт 6 айга лагерьга сөрелә. Бөек Ватан сугышында катнашып, каты яралана. Илдә тыныч тормыш башлангач, янә дин хәрәкәтенә әйләнеп кайта. 70нчы елларда Уфада яшәп, мөфти вазифасын башкара. Аллаһ Тәгаләгә ышанудан башка, иманыннан башка бер нәрсә дә булмаган. İnanılan başka bir nasıl bulmagan. Şuna göre anın izi, anın hizmeti әлегә сакланган. Чарада төрле төбәкләрдән җыелган дин әһелләре катнашты. Менә шул безнеңге булган алимнарны кем аны чыгарды? Дин кешеләр чыгардымы? Юк, алимнар чыгарды, фән алимнары чыгарды, тарихчылар чыгарды. Шуның өчен дисәк, менә шул бергә кушылып эшләүнең нәтиҗәсе бик зур була бер яктан. Икенче яктан, менә шул бәләкәй генә безнең тәвәрәк өстәл булды, әйме? Күп кеше дә түгел, аның нимәсе хәрәҗәтләре дә күп түгел. Әмма нәтиҗәсе бик зур. Alfred Bustanov сөйләвенчә, әлеге вакытта күп санлы борынгы кул язмалар үстендә эшләр дәвам итә. Алга таба biz ишетербез шушындый зур күләмле мирасыбыз турында. Аерым шәхесләр турында гына түгел, менә русча әйткәндә птичьего полета, ничек итеп менә uzun дәвер барышында һәм шушындый киң җирлектә татар мәдәнияте үсеш алган. Нинди китаплар укылган, нинди исемнәр булган, нинди җирлектә нинди фәннәр өйрәнелгән. Абдülbari İsayev'га багышланган очрашу Уфаның Ихлас мәчетендә оештырылды. Әлеге гыйбадәтханәдә татар шәхесләренә бәйле чаралар еш уза. Мәчет җитәкчелеге киләчәктә дә мәгърифәтчелеккә бәйле проектларны үткәрүдә ярдәм итүгә әзерлеген белдерде. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыпова, Татарлар. Şagir, məsəlçi Dənis Bədretdinov Qashqanar şəhərində yaşavçı ən mühtərəm kişilərinin birisi.
Берничә ел элек ул үзенең шигырьләрен Свердлов өлкәсенең Саф Чишмә гәзитендә бастырып чыгарган иде. Данис Бәдретдинов үзенең 75 яшьлек юбилеен 5 шигырь җыентыгы белән каршы алды. Качканнар төбәк музеенда берничә ай рәттән татарлар тормышына һәм күп кырлы талант иясенә багышланган күргәзмәдә эшләде. Тулырак алдагы видео язмада. Данис Бәдретдиновны 75 яшьлек юбилей белән татар теленнән диктант язган вакытта тәбрик иттеләр. Данис Бәдретдин улы бу чарада һәр ел катнашып килә. Бүген дә ул Качканардан 2 чакрым юл үтеп Екатеринбургка килгән. 62 еллап элек алган белемем нинди дәрәҗәдә микән, шуны тикшереп карарга дип булса, икенчесе менә милләттәшләрем белән аралашу. Минем өчен ул да бик зур бер чара. Урал төбәге шагыйрьләрен иҗатка туган якны сагыну, җирсу хисләре этәрә. Данис Бәдретдинов белән дә шулай. Ул Башкортстанның Тәтешләр районы Чургылды авылыннан бәхет эзләп Свердлов өлкәсенә килеп чыга. Берничә ел тимер юлда эшләгәннән соң булачак хатыны Мөнәввәрәне очрата. Ул Киров өлкәсеннән. Шәһәр урамында шуннан әкренләп таныштык. Бу танышу безне тора-бара барып җиткәрде дуслык төзергә. 1 ел хатлаштык. 1 елдан соң 1970 елны январь айында гаиләбез барлыкка килде. Игез гомер иттек, күз йомып ачканчы 50 ел узып та китте. Данис әфәнде хатынын татарча да сөйләшергә өйрәтә. Гомумән алар бөтен нәрсәне бергә эшлиләр. Мөнәввәрә апа иренә кәрзиннәр үрергә дә булыша, һәм шигырьләрен беренче тыңлаучы да, тәнкыйтьче дә. Данис Бәдретдинов лирик шагыйрьләр рәтендә түгел, ул көн кадагына суга торганнардан. Бүгенге вазгыятькә үз фикерен ярып сала. Саф Чишмә гәзитендә басылган яңалыклары да шул хакта. Буларны 2020 елда узган күргәзмәдәге экспонатлардан күрергә була иде. Алар Качканнар татарлары тарихына һәм тормышына, шулай ук Данис Бәдретдиновның күп кырлы талантына да багышланган. Күргәзмәгә килүчеләр Данис әфәнденең шигырьләр язудан тыш 20 елдан артык йөгерү марафоны белән мавыгын да белделәр. Желаю своему отцу крепкого здоровья, долгих лет жизни, чтобы его творчество процветало, чтобы он не останавливался на достигнутом, и желаю, чтобы он еще выпустил сборник стихов. Екатеринбургтагы хәбәрчеләр пункты китапханәсенә Данис Бәдретдинов шигырьләр җыентыгын бүләк итте. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Казакстан баш каласы Нур-Султан шәһәрендә менә инде 24 ел дәвамында туган тел дип аталган татар-башкорт этнолингвистик мәктәбе эшли. Аның төп максаты яшь буынны гореф-гадәтләргә өйрәтү, туган телне саклап калу, тарихи ватан белән элемтәләрне ныгыту. Бүген мәктәптә 5 яшьтән 18 яшькә кадәрге 40 бала укый. Бу көннәрдә башлангыч төркем укучылары өчен беренче дәрес узды. Тулырак безнең хәбәрчеләребез язмасында. Мәктәпкә нигез салучы Зухра апа 1997 елдан бирле укучылар өчен татар теле укыта. Дәрес барышында балалар әдәби татар телендә дөрес сөйләшергә өйрәнәләр, шигырьләр һәм монологлар ятлыйлар. Мәктәптә укулар дистанцион рәвештә генә булмаса ярар иде дип бик борчылган иде Зухра апа. Туган телебезне онытмаска кирәк, туган телебезне буыннан буынга тапшыру кирәк. Шунда гына без милләт булып яшибез дөньяда. Иң кечкенә укучылар хәрефләр һәм саннар белән таныша башлыйлар. Укытучыларны һәм дусларны ничек сәламләргә, яңа сүзләр һәм төсләр өйрәнәләр. Балалар бик зур тырышлык белән укытучы артыннан барысын да кабатлыйлар. 1, 2, 3, 4. Бу хакта да әйтергә кирәк, рус телле балалар татар теле белән беренче тапкыр очрашалар. Аларга бик күп сүзне истә калдырырга кирәк. Бу уңайдан мәктәпнең белем бирү программасы рус һәм казак телендә сөйләшүче укучылар өчен эшләнгән һәм туган телне иң нигезләрдән өйрәнү өчен каралган. Укучыларның иң яраткан шөгыле халык җыры һәм сәхнә мәдәнияте. Беренче дәресләрдә алар дөрес суларга һәм җырларга өйрәнәләр. Аннары сәхнәдә үзеңне ничек туры тотарга һәм тамашачыларны курыкмаска Дамир абый өйрәтә. Ул үзе дә кайчандыр бу мәктәп укучысы иде. Ә хәзер инде балаларда халык җырларына мәхәббәт тәрбияли.
Беренче таныштыру дәресе ахырында барлык укучылар һәм аларның әтиәниләре Габдулла Тукайның туган тел җырын башкардылар. Гаҗәп тә түгел, татар мәктәбендә яңа уку елын һәр гаилә зур әзерлек белән көтеп алган иде. Минем балаларым Риана белән Элина 2нче ел татар мәктәбенә баралар. Бу мәктәптә татар телене укыйлар. Мин бик рәхмәтле безнең укытучыларга. Biz bizning balalarimizni yana o'quv yil bilan qutlaymiz. Allarga zo'r уңышлар tileymiz. Biz дә укучыларга ел дәвамында уңышлар, саулык, сәламәтлек телибез. Әдилә Тухбатова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакстан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Югары әләзәндә оста куллы милләттәшләребез. Öğrençikti demine öğrendiğiniz üzegizge. İdrüste kızın yubarzat kirekti oturmuş borganda. Тарихи кадрда халык шагыйре Сибгат Хаким. Сибгат абый залда утырганда һәр чыгышны игътибар белән тыңлый. Һөнәрле булу, гәүһәрле булудан мең артык ди халкыбыз. Пенза өлкәсенә сәяхәтебез вакытында бу мәкаләнең дөрестлегенә күп тапкыр инандык. Бу якларда кулга аста эшкә хирис милләттәшләребез яши. Югары Әләзән авылында Мәрьям Ислаева һәм Әтһәм Урдяков белән таныштык. Берсе тукымага бизәкләр төшерә, икенчесе тимерне буйсындыра. Матурлык тудыручылар хакында тулырак Эльвира Хөснетдинова видео язмасында. Bu birinci benim hizmetimde öğrenci hizmetim anda kuzuşlarım yügüdü, mehmullarım yügüdü. Salkanlıgına, ruşnuyuna indi begütmekte bu çul hizmetlerine. Öğrenci hizmetim idi bu minik. Әтһәм Урдяковның иң беренче эшләгән хезмәте баскыч култыксалары була. Аннан бер-бер артлы заказлар килә башлаган. Кемгә эскәмия, кемгә хәтта мунча мише кирәк була. Рәсемен китерәләр дә, шуның буенча ясап та бирә ул. Әйтик, менә бу утыргычны 4 көн эшли. Төрле ситуация була, бар. Şey da переделывать тасен үзен, kim итогына чыгарасын була якшын. Анан кирәк красотан. Вид. Тимердән матурлыклар ясый башлауына әле 10 ел гына. Аңарчы ул 1989 елдан бирле иритеп ябыштыручы булып эшләгән. Тимерне башта салкын килеш кенә бексә, соңрак махсус аппарат сатып ала. Өлке тутынганда монда гарәшә югыды. Өлке нешкә продуктлар гына үземә ясадым мен избага кергәндә. Простойны гына аннан калная и вот киттем инде шалайга. Нешәтәләр спрос рождает предложение и тотындым шул калынардан инде уже каваттарга. Хәзер эшне үзенә яраклаштырган, кирәкле җиһазларын булдырган инде. Ә башлаган вакытта барысын да үзенә ясарга туры килгән. Иң беренче аппаратым кузи гарна иде, анысы модern үзем ясадым. Аннан соң инде померу зарабатыван денег алдым молой. Ну и разумеется, наковальня тоже самое. Аннан через интернет бактым иттим дә такая шул станокны ясадым, тоже менә үз кулым белән үзем ясадым. Чтобы вот шул детальләрне бетәләргә битәгәч, кудеса да бетәүшен гына сугасың. Ә остальные параметрларын бүгәсен инде менә кай. Бизәкнең формаларын гадәттә заказ бирүче үзе әйтә. Бу бик зур көч таләп итә торган хезмәт. Матур нечкә бизәкләрне ясау өчен күп тир түгәргә туры килә. Һәрбер затны кирәк доводить итәргә вручную, күпмәңгә чылайга. Шуна бегә барасың, уя барасың үзен доводить та барасың инде уже до точности. Ул тимерне генә түгел, агачны да буйсындыра. Өендәге ишекләр, идәннәр, гомумән нәрсә бар, барысын да үзе эшләгән. Иң четерекле хезмәт карават кырыйларын ясау була. Бер атналап эшли. Выводитәргә кирәк. Вот бу затлар пустотелый түгел, вис цельный металл, һәр берсен кирәк кыздырып кават итәргә инде. Улитка кебек бөгәргә бу шул. Вис вот бу төшләрне тоже самый кыздырмыйча бөгәлмәсен. Салкын тимергә җан өрүче Әтһәм Урдяков милләтебезнең тыйнаклыгын, тырышлыгын, тулаем әйткәндә иң күркәм сыйфатларын үзенә җыйган шәхес. Югары Әләзән авылында матурлыклар тудыручы тагын бер милләттәшебез бар. Тышаны күпчиктек без. Пристинәләр, ястыктышлар, анани, дарушкалар бар иделки, караватларга бу кабинкалар, ни генә ситмәде, берәр сундук чигәйдек тышаны. Ибергәттеләр аннан соң сату затлар чыкты күп. Әйберләр чыкты да чигү бетте.
Әшемет тәмәлі чегемен, ол оны бак китмесектем. Тотынасында чегесен. Чегерге тотынсаң бір кеткен мүсі келемей. Әше бітірем, шәшәтні бітірем, таки тарта безене. Ул шәшәкләр ярата. Эшләрендә дә төрле төстәге шәшәкләр урын алган. Чигүшенә мәктәптә үк хезмәт дәресендә өйрәнеп кала. Әнисе дә кызына тормыш сабакларын күпләп биргән. Бәләргә өйрәтте үзебезне. Носкилар бәли идек шайгага. Ашарга пешерергә өйрәтте. Печән якса килегез аланнар яныма. Өйрәнчеккез дә миңа өйрәнгәнегез үзегезгә. Идерестә кызым, ни барзат кирәкте тормыш барганда. Элекке гореф-гадәт буенча кияүгә чыкканда бирнә өчен бик күп шигә торган булганнар. Кунаклар килер алдыннан өйләрне бизәгәннәр, ә күршеләр кирип үз бәясен биргән. Әше ничә үстек чиккән, ничә дорожкасы моныкі, күпме зат чиккән, шуларны багайдылар шайгага, кемнеке күпме инде. Бу үзенә күрә бер традиция иде шул. Да, үзенә күрә бер традиция иде ул да. Чиккән зат белән чигайдык без илке, юк иде безгә. Чигеп шай интәйдек. Иркеуге инде чигеп барайдык. Иңелки инде сүз бетерәйделәр дә намазны иңелки кананага ибәрәйделәр инде килнең чиккән үзеңә. Бирнә өчен ким дигәндә 16 сөлге, 12 тастымал әзерләргә тиеш булган ул. Аның эшләрен аеруча яратканнар. Ире белән тормыш кыруына да инде 47 ел. Төзелештә дә, кырда да хезмәт куя. Ул заманда һәр кешегә арендага берәр гектар җир биргәннәр. Исләевлар шунда суган утырткан. Эштән бик арып кайтса да, чигү чигеп ял иткән. Төннәрендә утыра. Кулъяулыклар, ашъяулыклар, сабан туйга сөлгеләр, ястык, хәтта кләм дә чигә ул. Моны чигәргә монардан диңгел, атакай урны. Аның энәсе бар, әле аны нигә бирдем. Эш курган музейга бирдем энәсен. Аны шай тукет китә барасын. Ул монардан уңайрак чигәргә. Ястыкны 3 ай чигә, вагыш булса да тынычландыра, начар уйлардан арындыра ди. Сораучылар күп булса да заказга чикми. Кроватка иштәрәм дә куям шулай, әтигеләр инде сындыкта торган. Фартукларын концертларга алаларына. Яулыкларында күл яулыкларын бигәндә. Аларга бирәм, алар рәхмәт әйтәм. Мәрьям Ислаеваның дәвамчысы да бар. Оныгы Флюра өйрәтүен сорап әбисенә үзе мөрәҗәгать итә. Ә бит һөнәр утта янмый, суда батмый торган хәзинә ди борынгылар. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Югары Әләзән авылы, Пенза өлкәсе. Тарихи кадр сәхифәсендә без бүген Татарстан Республикасының халык шагыйре Сибгат Хаким турында сөйләүне дәвам иттерербез. Рөстәм Нәбиуллин узган гасырда язучылар берлегенең Тукай клубында булган кызыклы вакыйгаларны искә алырга чакыра. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстанның халык шагыйре Сибгат ага Хаким турында сүземне дәвам иттерәм. Элекеге Бауман урамындагы Татарстан язучылар берлегенең Тукай клубы дигәч, бик күпләр анда уздырылган күңелле очрашуларны, әдәби ел йомакларын, андагы концертларны хәтердә яңартканнардыр. Сибгат абый залда утырганда һәр чыгышны игътибар белән тыңлый. Ниндидер бик мөһим мәсьәләгә борчылып, әйтәсе фикерләрен туплаганда, менә шулай утырганда күргәнем булды. Инде президиумда булганда татар шигъриятен тоткарлый торган кимчелекләрне, йомшак якларын билгеләп, шул вакытта каләмдәш дусларның уңышларын да күреп, сөенеп сөйли иде. Гадәттә Сибгат абыйның карашы уйчан, моңсу, һәр сүзен салмак кына уйлап сөйли. Менә шундый холыклы кешенең трибунда ялкынлы чыгышын күреп хайран калдым. Сибгат абыйның 41 елны хәтергә алып язган үзәк өзгеч bir şiiri var. 41'nin kızı, Tукай klubu, çimadanlar, primus, aş isler. Türlü koşak şular arasında Germaniyadan antifaşistlar. Koysun koya urnaştırdı halkım. Onlarga tur, bulgan cihazlar, üç ulların
сугыш кырларында көтте карлы салкын блиндажлар. Мусаның мин 60 еллыгында шигырь тыңла, эш юк, җыр тыңла. Изләдем шул антифашистларны Берлиндагы дуслык йортында. Килмәгәннәр уйланалар икән, Муса кулын кысып ант ичкән, аны бик ватан сугышына озатып калган антифашистлар ник залда юк, ник залда юк. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз 41-нче елны искә алганбыз икән. Сибат абыйның бу җыр мине җыр язарга өйрәтте дигән җырына мөрәҗәгать итигән. 1942 ел. Фронттан туктаусыз, күңелсез хәбәрләр килеп тора. Композитор Шакир Мәҗитов ялгызы ерактагы иске дусларын сагынып утырганда, кайчандыр аңа бүләк иткән җыентыгымны табып ала. Китапта да юксыну. Ул төне буе яза. Иртән кемгәдер уйнап күрсәтәсе килә. Шәһәр буйлап Заһид Хәбибуллин эзли. Юксыну. Мин аны мәхәббәт шигыре генә итеп язган идем. Ә ул аерылулар, югалтулар белән бәйләнгән җырга әйләнде. Халык ул җырга аның мәгънәсен зурайткан икенче сүзләр эштәгән. Минем сүзләрне алыштырып куйган. Килер юлларыңнан күзем алмыйм урынына, кайтыр юлларыңнан күзем алмыйм дип җырлана. Бу җыр мине җыр язарга өйрәтте. Мин җыр шушылай туарга тиеш дигән фикергә килдем. Ә хәзер әйдәгез бу җырның бер өлешен тыңлыйк. Hörmətli tamaşaçılar, күренекле шагыйрь Сибат ага белән озаклар аралашып эшләгәч, аның турында сөйләүче сүзләр, әйтәсе фикерләр бар әле. Алар турында киләчәктә дә сөйләргә насыйп булсын иде. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә бер генә хат һәм шалтыратуда игътибарсыз калмый. Күркәм гамәлләр кылып татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.